Тәмәкегез юкмы? А? Бар? Зүрә әйтәм инде, эчмим дә, тартмыйм да. Менә бит язылган. Укый белсәгез. Әй, әтием кушмый миңа тартырга. Әнә ди, әниең дә тартмый ди, мин дә тартмыйм ди. Әбиең дә ташлады ди. Тартмыйм миңа нигә кирәк ул? Сез дә тартмагыз, яме. Әллә нинди генә инде алар минем, сәеррәкләр бераз. Не, әти белән әнине әйтәм. Никха бөтенләй үк нормальный булган кешеләр юк инде ул. Әллә монда бармы? Булгалый. Безнең авылыбыз белән шундый бит. Куку дигән авылдан. Ә безгә шулай күңелле, шулай рәхәт. Менә бер көнне өйдә ашап утырабыз. Әти, әни, мин өчәү. Үзләре нормальный кеше төсле иттереп ашашыйлар, миңа ботка салганнар. Яратмыйм мин ботка. Менә кайсыгыз ботка ярата иде, әйтегез әле. Ә? Юк. Берәү бар ансы да апа кеше. Ашамыйм боткагызны, дидем. Әни әйтә, улым, боткаңны аша, ди, зур булып, матур булып үсәрсең, дигән була. Мин болай да зур бит инде, әйме? Нигә җиденче, җиде яшьлек бала өчен нормально инде. Әле мин тагын үсәм, бабам шулай диде. Әти әйтә, улым, боткаңны аша, ди, ашамасаң, ди. Ашамасаң ди. Бер җирең дә үсми диде. Әни моны ишетте дә, иң зур кашыкны алды да әтинең башына шак! Әни, ник сугасың әтинең башына дигәнем, кечкенә чагында ботка ашамаганы өчен, диде. Үзләре беләләрдер инде. Әйтәм бит сәеррәкләр. Нигә көлеп утырган буласыз, монда да ботка ашадым дигән кеше булмады инде. Теге ападан башка. Апа ашаган күренеп тора. Яра. Әле мин быел беренче класска укырга бардым. Нигә котламыйсызмыни мине? Рәхмәт. Әй, мәктәпкә без килүгә дип зур итеп, матур итеп ремонт ясап куйганнар. Теге чит илдән килгән импортный кара кешеләр бар бит әле, шулар. Шуңа күрә түшәменнән су ага. Шул суны җыярга дип бөтенебезгә мәктәпкә чиләк күтәреп килергә куштылар. Бөтенебез чиләк күтәреп киләбез. Патхалим Мәхмүтнең малае ванна күтәреп килә. Күтәрсен, аның әтисе прораб бит. Минем әти завсклад кына урлаша алмый. Әйтмәскә кушты. Бөтен укучылар тезеп чыктылар чиләкләрен су тамган җиргә. Ә мин анда куймадым. Мин башыма киеп утырдым. Рәхәт бит. Укытучы да күренми. Башта коры. Укытучы апам әйткән була, син, наверное, ди, президент булырсың, ди. Гел икелегә укыйсың, дигән була. Булмыйм әле менә, миңа бабам артист буларак кушты. Берәрегезнең миңа кияүгә чыгасы килмидер бит? Ә? Ник мин ботка ашыйм хәзер? Ярар, соңыннан сөйләшербез. Юк, бабайны да недавно гына өйләндердек, шуңа сорыйм. Сигезенче тапкырга. Әллә нәрсә генә бит, карт кына әбиләр күтәрә дә кайта, күтәрә дә кайта. Тегеләре тәгәриләр дә үләләр, тәгәриләр дә үләләр. Бусы озаккарак булыр кебек инде, яшьрәк әби алып кайткан. 86 яшьтә генә. Тегеләргә караганда яшьрәк инде. Боларга кешечә булсын дип, наверно, соңгысы булыр дип, зур итеп туй үткәрдек. Тамадалар, җырчылар чакырдык, зур өстәлләр әзерләдек. Теге әбигә яшь кызларныкы сыман иттереп, мондый пышный ак күлмәкләр кигердек. Но ул барыбер чүчинкәсен салмады. Әллә нинди странный гына әби булып чыкты ул. Горько дип кычкырганны да ишетмәде. Туйда үз алдына сөйләнеп, өч-дүрт тешен шыгырдатып, шахта көенә Высоцкий тавышы белән Әйтмә син авыр сүзне җырлап тик утырды. Күрше Гыйлемхан бабайга күзен кысып. Бердәнбер күзен! Аның күзе берәү генә икән бит, берсе пыяла, ди. Шул пыяла күзе. Күзен ныграк ачып караган саен алдындагы аракысына төшә дә китә, төшә дә китә. Туй буена җиде тапкыр аракыда чайкап киде. Ул әби мине бер көнне тәртиплелеккә өйрәтмәкче була. Әйтәм бит, тоже странный. Безнең клуб янына юл ремонтларга дип зур иттереп бер КАМАЗ туфрак китереп бушаттылар. Әби зур капчык белән ташый, башка авылдашлар тачка белән ташыйлар. Капчык белән авырдыр инде, күрәсең. Улым, ди, мин җәяү генә кайтам кырыннан. Улым, ди, олы кешеләр, ди, әйбер күтәреп барганны күрсә, нишләргә кирәк, ди. Соң, әйтәм, әби, авыр туфрагың җиңел булсын дип әйтергә кирәктер инде. Ул әбинең тагын бер начар гадәте бар. Бөтен җиргә мине ияртеп йөри. Мин бит инде хәзер бәләкәй малай түгел, бит әбигә ияреп йөрергә. 7 яшь тулды, как-никак. Теге авылда була бит әле, дигән туйлар, ниләр, башта әбиләрне җыялар бит. Әби мине алып бара. Әй, хәер җыярга дип инде. Барган саен, улым, чиратта син инде, чиратта син инде, ди, имештер, мине өйләндермәкче була, 7 яшьлек баланы. Ничек чиратта булсын инде? Котылдым мин моннан. Теге авылда үлем китем дә булмый тормый. Анда да әби мине алып бара, анда да хәер тараталар. Барган саен мин дә әбигә, әби, чиратта син инде, чиратта син инде, дим. Бүтән алып бармады. Әй, яра, аларны сөйләп китсәң күп инде. Бәхетле генә булсыннар. Әйткәнем бит, минем артист буласы килә диеп. Мин шигырьләр язам, бер икене генә сөйлим дә чыгып китәм. Менә садиктагы сыман. Ха. Ха. А, күренәмме? Шигырь үзем яздым. Безнең әти бүрек кими, әти кия кара тон. Сез мине яраттыгызмы? Мин сезне бик яраттым. Рәхмәт. Ну, болай яраткач, тагын берне сөйлим. Бытын үзем язмадым, косигаркада ишеткәнем. Агыйделгә агып китте, без күтәргән келәтләр, юньле хатын табып булмый, авыл тулы, юк, монсы түгел. Юк икән, юк. Ярар, киттем мин, яме, пока! Пока.